Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йоршолда җыллык челтәрләрендә аварияләр саны арткан. Моның сәбәбе нидә? Ел сайын йөрәкләр сыкрый, күзләре яшь белән тула торган көн. Йоршолы биек җиңүнең 81 еллыгын билгеләп үтте. Йоршолда җыллык челтәрләрендә аварияләр саны артканы. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсендә шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов сөйләде. Узган ягу сезонында 79 хилафлык очрагы ачыкланган, бер ел элек алар нибары 69 булган. Ягулык сезоны 227 көндә дәвам итте. Ул 4 майда тәмамланды. Руслан Вилданов сызыклаганча, бу кыш алдагы кыштан салкынрак булган. Иң салкын көн гыйнварга туры килде. Термометр 30 градуска кадәр төште. В рамках подготовки к завершившемуся отопительному сезону в 2025 году в городе было капитально отремонтировано 20,5 километров трубопроводов тепловых сетей. Филиалом Татэнерго на Берчелнинские тепловые сети на 2026 год предусмотрена замена 16,5 километров тепловых сетей или 2,19% от общей протяженности сети на сумму 1,3 миллиарда рублей. Аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Татэнерго Чоллы җыллык челтәрләре башлыгы Айрат Зайнуллинга мөрәҗәгать итте. Надежность вашего хозяйства падает, потому что вместо 4% ежегодного ремонта от общей протяженности сети делаем 2-2,5. Так ведь, да? Поэтому это суровая объективность, на которую, безусловно, мы надеемся, внимание обратит и руководство республики, понимая, что все деньги там. И эти вопросы, безусловно, требуют в первую очередь решения финансовых вопросов. Шәһәр мэры җылыту сезоны барышында килгән барлык шикаятьләрне анализларга һәм барлык проблемалы участокларны бетерергә кушты. Лилия Гатина, Сергей Вилданов, Яңалыклар. Ел сайын йөрәкләр сыкрый, күзләр яшь белән тула торган көн. Йоршолы биек җиңүнең 81 еллыгын билгеләп үтте. Меңләгән чаллылар Ватан ана мемориалы янына тантаналы парадка килделәр. Алар белән бергә бәйрәмдә безнең төшерү төркеме дә булды. Бәйрәмдә Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм СВО катнашучылары катнаша. Ике буын, бердәм тарих, бер горурлык. Бүгенге көндә шундый матур, зур бәйрәмебездә Монда biz үзебезнең парадка килдек, үзебезнең 39 мәхәлләнең ветераннары белән. Бүген безнең ветераныбыз Крот исемле инде уларның позывное, аның әле еще икеләтә бәйрәм туган көне, аны котлыйбыз туган көне белән. Бөтен кешеләргә дә, бөтен дөньядагы, бөтен җир дөньясындагы кешеләргә дә телим сәламәтлек, тынычлыклар булсын, тизрәк сугышлар бетеп, җегетләребез өйгә кайтып, тыныч тормышта яшәргә язсын. Хәзер уже берсе дә исән түгел инде, бик бай да шуңа. Аларның истәлеген фотографияларга карап инде карыйбыз шуңа. Бу көндә инде сугышта булган бу егетләр белән очрашып, беребезне инде тоже бәйрәм белән котлап, безнең хәзер горурлыгыбыз, балаларыбыз инде хәзер шуңа, шуларның белән алар тыныч булсын дип, алар сәламәт булсын, безгә иң зур бәхет хәзер шул инде. Әлхәмдүлилләh, шулай булсын. Мемориал каршындагы майданга 41 парад расчеты чыкты. Тынлы оркестр тавышлары астында курсантлар, яшь армиячеләр, кадетлар, беренчеләрдән булып хәрәкәт активистлары һәм хәрбиләр үтте. Оннары автоколада җитештерелә торган һәм хәзерге вакытта СВО зонасында кулланыла торган хәрби техника һәм Бөек Ватан сугышы елларындагы техника узды. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән Татарстан Республикасында бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Светлана Захарова котлады. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да котлау сүзләрен җиткерделәр. Сегодня, преклоняясь перед мужеством советского солдата, мы осознаем, как важно беречь память о той войне. Вклад в общую победу внесли и челнинцы. Почти 13 тысяч жителей нашего города отправились на фронт. Более 5 тысяч не вернулось с полей сражений. Почти 3 тысячи наших земляков удостоены боевых наград. Ватан ана янындагы бәйрәм чарасы 1 минутлык тынлык һәм чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар.
Жиңу күнінде Шолы халқы һәм шәһәр қонақлары үшін жыр биюләрдән бай иштәлекле концерт программасы гына әзерленеп калмыйча, шын солдат боткасы белән сыйладылар. Рөстәм Гатин җитәкчелегендәге Кыр кухнясы командасы 2000-нән артык порция әзерләгән. Тамашачылар шәһәрнең иҗат коллективлары башкаруында сугыш чырлары җырларын ишеттеләр. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев та шәхсән котлады. И сегодня, безусловно, каждый из нас вспоминает своих родных и близких. Война прошла через каждую семью. У каждого из вас, у каждого из нас есть в роду люди, которые прошли суровыми дорогами войны. Рөстәм Гатин җитәкчелегендәге Кыр кухнясы командасы тушонкылы солдат боткасы үләнле һәм цитруслы салынган тәмле шәйләр белән барысын да сөендерде. Барлыгы 2500-дән артык порция әзерләнгән. В сегодняшнем дне у нас эксклюзивный проект, который мы готовим для ребят на СВО. Это мотоцикл «Полевая кухня». Мы познакомились с нашими коллегами в зоне СВО, с ребятами, с поварами. И для них приготовили мотоцикл «Полевая кухня». Это абсолютно единственном экземпляре, они сами даже такого не видели. Вот. На базе мотоцикла «Днепр». Через неделю мы его повезем в зону СВО. Шоллар тарихи мөһим көнне бәйрәм итәргә гаиләләре белән килделәр. Сегодня очень замечательный праздник. Спасибо мэру города. Очень много людей собралось. У всех настроение хорошее, позитивное. В ближайшее время победим, дай бог. Специальная военная операция. Все прекрасно организовано, молодцы. Просто всем хочется сказать большое спасибо. Огромное спасибо от ветеранов и от нас. Торжественный праздник, такой волнительный. Родители наши воевали, были на фронте. Близко это все. Помним мы этот праздник и очень любим. Бәйрәмнең иң югары ноктасы төп урын майданда концерт программасы һәм салют белән булды. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Җәйге ачык аяк киемнәре һәм сандалиялар актив ял итү өчен кедалар һәм кроссовкалар, шулай ук офис яки кичке чаралар өчен элегант лоферлар һәм туфлиләр. Белорус аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкының үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Сезон Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Моданың соңгы тенденцияләрен исәпкә алып әзерләнгән уникаль язгы җәйге коллекция аяк киемнәренең киң ассортименты сезнең стильле ассызыклаячак һәм җылы көннәрдә максималь уңайлылык тәэмин итәчәк. Йомшак материаллар, сыйфатлы күн һәм оригиналь детальләр һәр модельне үзенчәлекле һәм кабатланмас итә. Данная модель выполнена из натуральной кожи ягненка. Это самая премиальная кожа. Она выделяется своей мягкостью и эластичностью текстуры. Данная модель имеет эксклюзивную обработку под названием флоттер, за счет чего она более нежная и легкая. Подошва выполнена из итальянского полиуретана, что обеспечивает хорошее сцепление с дорогой, не скользит, не стирается, будет приносить только позитивные эмоции от прогулки. Ир-атлар аяк киеме стильле һәм гамәли модельләр белән тәкъдим ителгән, алар көндәлек кию өчен дә, махсус очраклар өчен дә бик яхшы туры киләчәк. Коллекция иң таләпчән ир-атларның ихтыяҗларын канәгатьләндерәчәк. Для меня нравится. Очень комфортно. Хорошая обувь. И фирма хорошая. 2 года назад была летнюю выбирала. Сейчас вот на весну, на осень надо обувь. Вот пришла, выбрала. Все нравится, да. Брали. На мои ноги удобно. Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча гардеробыгызны Белорус аяк киемнәре белән яңарту мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 11 по 16 мая. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус.